Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Руслан Харисов. Алга табай кайбер темалар турында. Нәтиҗәләр ясалды һәм 2022 елга яңа бурычлар куелды. Шолуда медицина советының киңәйтелгән утырышы булды. Балыкчылар балык тоту өчен тормышларын куркыныч астына куя. Коткаручылар, хукук саклау органнары һәм Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре сулыкларга патрульга чыкты. Кичкенә булуга карамастан сүрәләрне яттан беләләр. Шолуда балалар арасында Коръән уку бәйгесе үтте. Нәтиҗәләр ясалды һәм 2022 елга яңа бурычлар куелды. Шолуда медицина советының киңәйтелгән утырышы булды. Шара республиканың сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов һәм шәһәр мэры Наил Мәхдиев катнашында балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда узды. Тулырак Лилия Гатинадан. Вы выдержали запредельные физические, нервные и моральные нагрузки. Несмотря на все это, вы с честью выполняете свой долг. 2 ел дәвамында табиблар яңа коронавирус инфекциясы белән көрәштеләр. Пандемия чорында меңнән артык койка җәелдерелгән. Шифаханәләрдә һәм мобиль пунктларда COVID-19 вакцинация ясалды. Күчмә бригадалар эшли. Соңгы берничә айда 164 бала коронавируска каршы прививка ясаткан. Свыше 21 тысячи пациентов получили необходимые лекарственные препараты. 17% из них обеспечены медикаментами из рук волонтеров с доставкой на дом. Шолда республика хөкүмәте грантын бирү программасы кысаларында табибларны җәлеп итү буенча эш дәвам итә. 2021 елда 57 медик шәһәр бюджетыннан социаль ипотека буенча бурычларны түләүгә 200 мең сум акча алган. Әлеге программа ярдәмендә Шоллы 360 табибны җәлеп итә алды. Мы в течение 1 года привели в порядок все взрослые детские поликлиники. Такого не было никогда. Мы активно работаем по капитальному ремонту инфекционной больницы. Это самое крупное лечебно-профилактическое учреждение на северо-востоке нашей республики. Начало строительства здания 5-й горбольницы. Если мы это сделаем, мы будем молодцы, но дорога осилит идущих. Утырышта шәһәрдә үлем китем күрсәткечләре һәм туучылар саны кимүгә аерым тукталдылар. Статистиканы ковид табызган. 2021 ел эчендә шәһәр сәламәтлек саклау идарәсенә 3800-дән артык шикаят килгән. Нужно подтянуться в части укомплектования средним медицинским работникам. Еще одна проблема, которую, по-нашему, должна вызвать настоящую озабоченность у каждого медицинского работника, это снижение удовлетворенности населения оказанием медицинской помощи. Необходимо принимать срочные меры, чтобы исправить ситуацию. 2022 елга планнарда сәламәтлек саклау һәм демография илкүләм проектлары кысаларында өлкән буын төбәк проектын гамәлгә ашыру. Мәләкәс Аръягы микрорайонында гомуми практика табиблары офисында капиталь ремонт тәмамланган инде. Хәзер җиһазлар белән тәэмин итү бара. 68 һәм 71 микрорайоннарда яшәүчеләр соравы буенча 7 санлы шифаханә базасында фельдшер-акушерлык пунктын төзелеше планлаштырылган. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы юктыруның 270 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 76-сы 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә 52 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 111 кеше һәм Чаллыда 15 кеше. Шулай итеп 31 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 137 248 очрагы билгеле. Аларның 128 398 терелгән. 845 узган тәүлектә. Балыкчылар балык тоту өчен тормышларын куркыныч астына куя. Коткаручылар, хукук саклау органнары һәм Комсомол район администрация хезмәткәрләре сулыкларда патрульлек итә. Белгечләр балыкчыларга бозга чыгарга киңәш итми. Бүген ревизорлар белән рейдта безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Нет, сейчас не опасно. Лед 70 сантиметров, можно на танке кататься. Анатолий Бачурин кышкы балык тоту сезонын ябарга ашыкмый. Балык әз тотыла, әмма песи өчен ул алабуга балыклары тоткан. Аның сүзләренә караганда, ул 70 еллык стажы булган балыкчы, шуңа күрә сулыкка кайчан чыгарга мөмкин, кайчан тыелып торга кирәклеген белә. А тогда лед игольчатый и иголки между собой не держатся, может провалиться между них и уже все. Коткаручылар буз калынлыгын билгеләү өчен бузны быраулы үлчәүләр берничә урында башкарыла. Температура еш үзгәрү сәбәпле сулыкларга чыгу куркыныч дип билгеләп үтә белгечләр. Әлеге сулыкларны күп өлешендә буз калынлыгы 50-60 см, әмма ул да ярылырга мөмкин.
весенняя погода, потепление. Структура льда сейчас у нас меняется, появляются участки, где опасно выходить на лед, потому что лед становится неоднородным, пористым, он пропитывается водой. Мало того, имеются и у нас и открытые участки на фарватере реки. Кайбер чоллар текшерүчеләрне күргәч кармакларын җыеп йөгерә үк башлады. Икенчеләре хәтта кирәк яракларын да калдырып китте. Тик юкка гына гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, хезмәткәрләре, комсомол район администрациясе һәм коткаручылар язгы бозны куркынычы хакында белешмәлекләр тарата һәм балыкчыларны кисәтергә генә җыенган иде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Велосипед белән уста идарә итү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү һәм карта белән эш итә алу. Ярыш Чаллыда куркынычсыз тәгәрмәч хәрәкәте яшь инспекторлар бәйгесенең район этабы уза. Конкурста катнашучыларга 3 станция узарга кирәк. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүчеләр, велосипедны фигуралы йөртү һәм тормыш иминлеге нигезләре. Куркынычсыз тәгәрмәч конкурсында 9-11 яшьлек мәктәп укучылары катнаша. Чараның төп максаты балаларда юл йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрне ныгыту. Конкурсның район этабында беренче, икенче, өченче урын алган командалар шәһәр этабына уза. Конкурс «Безопасное колесо» является первенством среди отрядов юных инспекторов движения. Традиционно во время весенних каникул в городе Набережные Челны проходят районные этапы республиканского конкурса «Безопасное колесо», где принимают участие отряды юных инспекторов движения со всех школ города. Чаллыда балалар арасында Коръән уку бәйгесе үтте. Конкурста республиканың төрле шәһәрләреннән 200-дән артык бала көч сынашты. Быел Коръән уку бәйгесе Идел буе Болгар дәүләтенең ислам дине кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан уздырылды. Кечкенә мөселманнарыбызның осталыкларын Лилия Хәбибҗанова күреп кайтты. Түбән Камадан килгән бер туган кызларның осталыгына олылар да көнләшерлек. Балалар кыска вакыт эчендә Коръәннең 30-дан бер өлешен ятларга өлгергән. Изге китап сүрәләре кызларга бик җиңел бирелә ди әтиләре. Һәм бу әлбәттә мугаллим хезмәте нәтиҗәсе. Бик җиңел бирә торган эш ул менә Марьям. Аның әллә ниндидер талант, ниндидер шундый әйбер бар. Ул яздан. Менә бу зур кызыбызга ул бик шулай трудится, старается. Түбән Кама, Әлмәт, Чистай, Ширмешән Коръән уку бәйгесенә Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан килделәр. 200-дән артык катнашучы 4 яшь категориясендә көч сынашты. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. Жюри әгъзалары иң беренче чиратта гарәп хәрефләрен матур һәм дөрес итеп әйтүгә игътибар иттеләр. Әлеге бәйге шунысы белән аерылып тора. Биредә махсус дини белем алмаган балалар катнашты. Икенче ел укыйм да, алхамдулиллах, шуңа менә быел беренче ел катнашырга булдык. Балалар Коръән укыганны күрсәләр, алар да омтыла башлый, сорыйлар, нәрсә бүләк итәләр, безгә дә бирәләрме дип. Шуңа күрә инде шундый Коръән бәйгесенә йөртергә кирәк. Коръән уку бәйгесендә катнашкан һәр бала бүләккә ия булды. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. С 30 марта по 2 апреля приглашаем на выставки «Леспром», «Деревообработка», «Мебель-2022», ВЦ «Экспокама». Комфортное лечение зубов по доступным ценам, стоматология «Улыбка», 39 23 23. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.